Интерваллар методын кулланганда мында айырмасы юк диярлек. Мында хәзер функция дип алсак, сул ягын функция дип алыйк. Менә безнең шундый функция. Бу функцияның шулай ук шул функцияны нулгә тигезләп, моның тамырларын табырга кирәк. Нулгә тигезләсәк, x минус 1, x минус 3, да x минус 2, x минус 4. Тигез була 0. Монда язарга кирәк. X минус 1 нулгә тигез, яки x минус 3 нулгә тигез. Һәм бу тигезләмәнең или бу функцияның ОДЗ-сын язарга кирәк. ОДЗ русчалап әйткәндә область допустимых значений. Бу безгә кулланырга яраган x-ларны билгеләй, күплеген. Без x урынына 2 яки 4 яза алмыйбыз. Шуңа күрә язабыз монда. X безнең 2-гә тигез түгел һәм 4-кә тигез түгел дип. Монда һәм тамгасы булгач, менә монда система куям. Түгел, тигез түгел. X 2-гә тигез түгел һәм x 4-кә тигез түгел. Монда x минус 1 0-гә тигез, яки x минус 3 0-гә тигез. Монда килеп чыкты тамырлары 1 һәм 3. Һәм монда килеп чыкты 2 сон. Булары безнең функцияның билгеләү өлкәсенә керми торган соннар. Или функция дип әйтмәсәк, бу тигезсезлекнең кулланырга ярамаган соннары. Бу соннарның барысындагы тамырларында, ОДЗ-сындагы x-лар күчәрендә билгелибез. X-лар күчәрендә шулай ук 4 санны дагы язып куябыз. 4-сен дә яздык. Ләкин 2 белән 4-не бер ничек тәген җавапка кертергә тиеш түгел без. Шуңа күрә 2 белән 4 һәр вакыт монда буш булып калачак. 1 белән 3 безнең тигезсезлекнең чишелеше булып тора. Шуңа күрә аларны буйбыз. Аларны буяп куябыз. Һәм безнең килеп чыккан интервалларда, бу интерваллар һәр бер интервалда бу функцияның тамгасын билгелибез. Һәм киләс узган тигезсезлектәге сыман ук шулай ук соннарны куябыз дагы, билгелибез монда тамгаларны. Һәм нәрсәгә игътибар итәргә кирәк? Без тапкырлыйбызмы, бүләбезме тамгалар өчен ул берүк. Менә тамганы язасыз икән, менә минус тапкырлы минус тигез була плюс дип. Менә шундый тигезләмә язасыз икән. Бу математик яктан яхшы түгел. Чөнки монда соннар юк, тапкырлау соннар өчен генә. Менә бу дөрес булсын өчен минус урынына язабыз минус 1 дип. Минус 1, монда да минус 1 дип язабыз, килеп чыга монда плюс 1. Менә ул чагында безнең минус 1 тапкырлы минус 1 килеп чыга плюс 1. Менә бу тамга дип атала, бу тамга. Инглизчә әйткәндә sign яки дә латинча әйткәндә signum. Менә шундый бар signum дигән. Менә булай язсагыз да була. Монда айны язмыйча, яки кай очракта калькуляторларда менә шундый тамга кулланырга мөмкин. Бу нәрсә дигәнне аңлата? Ул тигез була 1-гә, x уңай булса, минус 1-гә, x тискәре булса, 0, x 0 булса. Безнең 3 төрле тамга бар. Уңай, тискәре һәм 0. 0 уңай да түгел, тискәре дә түгел. Уңайлар өчен 1 тур килә, тискәреләр өчен минус 1 тур килә, 0 өчен 0 тур килә. Һәм менә тапкыр чыгышлар буенча тамганы билгеләргә мөмкин. Бу безгә алга таба кирәк булачак. Шуңа күрә мин сезнең башыгызга әзрәк бу информация керә торсын дип яздым монда. Һәм тамга дигәндә без тамгаларны минус 1 һәм плюс 1-не тапкырлаган кебек тамгаларны тапкырлый алабыз. Шуңа күрә минус 1-гә тапкырласагыз да, бүлсәгез дигән аның эффекты бер төрле була. Шуңа күрә монда бүлүдә торамы, тапкырлауда торамы, өстә торамы, безнең айырмасы юк. Чишелеш шулай ук була. Куябыз
5 санын безнең барысы да уңай, шуңа күрә монда уңай. 5тән бу интервалга күчсәм, безнең бер тискәре килеп чыга, бусы аста килеп чыга, бу тискәре, калганнары уңай. Монда бу тапкыр чыгыш дип алырга мөмкин. Моның тапкыр чыгышы барысы дагы тискәре була, бер тискәре сан булгач. Аннан соң 2 тискәре килеп чыга, өстәдә тискәре, аста дагы алар бергә уңай сан бирәләр. Шуңа күрә монда дагы алар алышынып баралар интервалдан интервалга. Һәм җавапка нәрсә язабыз? Җавапка язабыз бу тигезсезлек үтәлә торган интервалларны. Монда безгә минус ул тискәре дигән сан. Бу функция 0-дән кечкенә. Менә бу интервал безгә керә. Һәм бу интервал безгә керә. Бу интерваллардан менә бер урынына бу 2 сан тагылалар. Һәм безнең җавап дип язабыз икән. 1-дән 2. 2-гә хәтле менә бу ярым кисемтә дип атала инде булса. 3-тән 4-кә. Интервал дигәндә без интервалның баш-башларын кертмибез. Монда бу саннар керми. Интервал дип алганда, менә интервал 1 белән 2 арасындагы саннар. 1 белән 2 анда керми интервалга. Әгәр булай баш-башларын кертәбез икән, бусы кисемтә дип атала. Кисемтә. Бусы интервал. Бусы интервал. Бусы кисемтә. Һәм бер башы керә, икенче башы керми икән, бусы ярым кисемтә дип атала. Җавап 1 ярым кисемтә, аңа өстибез икенче ярым кисемтә. Өстә урынына менә бу тамганны кулланабыз. Инглизчәдән union дигәннән алына. Union. Ул берләштерү дигәнне аңлата.